Нәрсә? Видео төшерәсеңмени? Менә, дуслар, самавыр чәе иң тәмле чәйләрнең берсе. Хашламадан соң бигрәк тә салкын су эчкән булабыз, сок эчкән булабыз, но чәйгә җитми инде. Менә шулай итеп самавырны кайнатып, рәхәтләндереп шулай торбалары тарихи самавыр инде бу. Бу Зөлфиянең әнисеннән калган инде бер Безгә чаклы бер 20 ел хезмәт иткән, ә инде безнең өйдә 34 ел өйләнешкәч, менә безгә биргән самовары һаман да саклыйбыз, сөртеп кенә торам. Шулай, Аллага шөкер, хәй кайнап чыга. Тәмләп чәй эчәбез. Өстәл уртасында җырлый йөз торбалы самовар, Серем сөйләр кешем дә юк, эчем тулы моң да зар. Өстәлдәге самоварның Торбалары җиз икән, торбалары җиз икән дә, кайнаулары тиз икән. Бу гомернең үтүләре бигрәкләр дә тиз икән. Ну, самавырның торбасы җиз түгел, безнеке гади, шуңа күрә исән сау булыйк. Чәйләрегез тәмле булсын.